Исәнмесез укучылар. Арифметик квадрат тамыр темасын дәвам итик. Тамыр асты 45 һәм 4 тамыр асты 5 саннарын чагыштырыйк. Моның өчен тамыр асты 45 аңлатмасының рәвешен үзгәртик. 45 санын 9 тапкыр 5 тапкыр чыгышында язарга була. Һәм димәк тапкыр чыгыштан тамыр теоремасын кулланып шишәбез. Тугыздан тамыр алгач 3 килеп чыга. Тамыр асты 5тән тамыр алып булмый. Димәк тамыр асты 45, 3 тамыр асты 5кә тигез. Ә хәзер инде 3 тамыр асты 5 һәм 4 тамыр асты 5-не җиңел генә чагыштырырга була. Бу мисалда без тамыр асты 45-не 3 һәм тамыр асты 5 саннары тапкыр чыгышы рәвешендә күрсәттек. Мондый рәвеш үзгәртүне тапкырлаучыны тамыр тамгасы тышына чыгару дип атыйлар. Бирелгән саннарны башкача да чагыштырырга була. Бу очракта 4 тамыр асты 5 аңлатмасының рәвешен үзгәртик. Димәк, тамыр асты 45 һәм тамыр асты 80 саннарын чагыштырабыз. 45 80-нән кечкенә булганга күрә, тамыр асты 45 тә тамыр асты 80-нән кечерәк. Икенче ысулдан чишкәндә, без 4 тамыр асты 5 аңлатмасын тамыр асты 80 аңлатмасына үзгәрттек. Мондый рәвеш үзгәртүне тапкырлаучыны тамыр тамгасы астына кертү дип атыйлар. Мисаллар карап үтик. Әлеге аңлатмада тапкырлаучыны тамыр тамгасы тышына чыгарыйк. Рәвеш үзгәртүләр башкарабыз һәм арифметик квадрат тамыр үзекләрен кулланабыз. С 7-нче дәрәҗәдә аңлатмасының моделен табыр өчен аның тамгасын ачыклыйк. Моның өчен тамыр асты С-ның 15-нче дәрәҗәдәге аңлатманы карыйк. Әлеге аңлатманың мәгънәсе С-ның 15-нче дәрәҗәсе тискәре булмаганда гына бар. Моннан чыгып, С безнең тискәре булмаган сан. Димәк, С-ның 7-нче дәрәҗәсе дә тискәре булмаган сан. Димәк, С-ның 7-нче дәрәҗәсе тапкырланган тамыр асты С килеп чыга. Алдагы мисалны карыйк. Әлеге аңлатмада тапкыр чыгышны тамыр тамгасы астына кертергә кирәк. -2-не тискәре булганга күрә тамыр тамгасы астына кертеп булмый. Ләкин -2-не -1 тапкыр 2 дип язарга була. Димәк, мондый очракларда тискәре санны тамыр тамгасы астына кертеп булмаганга, без тискәре санны тискәре һәм уңай саннары тапкыр чыгышы рәвешендә күрсәтәбез. Димәк, укучылар, бүгенге онлайн дәрестә без тапкырлаучыларны тамыр тамгасы астына кертергә һәм тапкырлаучыларны тамыр тамгасы тышына чыгарга өйрәндек. Әлеге белемнәрне кулланып, мисаллар шишергә сезне практик элештә көтеп калам.